Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инде Аллаһның рәхмәте белән без менә бүген Яңа Бистә җирлегендә шушында татар зиратында. Менә бу зират үзенең тарихы белән инде ул күптән танылган. Үз вакытында 18-нче гасырның 30-нчы елларында рәсми рәвештә ачылган җирлек бу. Биредә инде шуны әйтәсе килә, безнең мәйданы белән ул 26 гектар җирне тәшкил итә торган. Менә шул еллардан биредә ул эшләп килеп һәм узган гасырның 80-нче елларында инде монда биредә күмелүне туктаталар. Менә бу каберлектә нинди каберлек, шул хакта әйтәсе килә. Биредә безнең күп кенә руханиларыбыз, дин әһелләре, җәмәгатьчелекләре, галимнәребез, танылган шәхесләребез дәфн кылынган җир. Бигрәк тә шуны бәяләп китәсе килә, бу безнең өчен, татар халкы өчен кадерле урыннарның берсе дип. Чөнки бирегә килеп, үзебезнең туган-тумачаларыбызны каберен зиярат кылып, дуга кыла торган урын. Менә шуның өчен дә Яңа Бистәдә безнең инде тарихта 3 мәчет булган булса, ул Иске Таш мәчете булсын, Ак мәчет һәм шул ук вакытта Ал мәчет. Ал мәчет бигрәк тә безнең каберлеккә терәлеп торган зират мәчете дип тә йөртелгән булган. Аның инде капкасы менә бу зиратның инде төньяк өлешеннән мин игътибарга алыр идек. Ул инде шунда Тукай мәйданчыгына чыга торган җирлектә аның капкасы бар иде. Узган гасырның шул 30-нчы елларыннан 40-нчы елларда сәнәгать өлкәсе итеп биредә кабул иткәннән соң, заводлар, төрле фабрикалар төзелгәннән соң, инде ул капканы ябып, капка башка җирдән ачыла. Шуна да карамастан халыкның инде менә безнең дин әһелләренең, бигрәк тә галимнәребезнең революция хәллек булган мәчетләрдә, ул мәчетләрдә эшләгән имамнар, Куръан хафизлар, мөдәррисләр, мугаллимнәр, аларның күпчелеге менә шул үзәктә җирләнгәнен беләбез. Хәзергесе вакытта безнең инде мәдрәсәнең төп юнәлеше дә һәр елны 2 май көнне остазларның кадерен бел, остазларның каберен бел дигән көнебез бар. Ул инде быел 13-нче тапкыр үткәрелә икән. Менә шушында килеп без остазларыбызны барлауны дәвам итәбез. Әйе, шуны да аеруча әйтәсе килә, әле Совет чорында җирләнгән безнең мугаллимнәребез, хәзрәтләребезнең дә аннары соң инде революция хәллек бер ишеләрнең каберләре инде югалып та беткән. Шуларны да барлауны без шәкертләребез белән, остазларыбыз белән дәвам итәбез. Менә монда шул ни җитеп торыр инде монда асын инде. Хәзер тегендә таба барыбыз инде. Әйе, бир ата. Менә нигә сез нәк зиратны шулай яңартырга уйладыгыз? Әйе. Әлбәттә, безнең инде менә ислам динендә каберлеккә игътибар итү ул ата-бабаларыбызда бик тә хөрмәткә ия булган. Менә без кичкенәдән үк үзебезнең әтиләребез, бабайларыбыз белән зияратларга барып, аны барлауны, чистартуны караган идек. Безнең менә моны нәрсәдән башладык дисәк, безнең Габделхак хәзрәт Саматов, ул Татарстанның баш казые. Менә безнең янәшәдә генә ул биредә җирләнгән. Әйе, ул аның белән без инде бергә килеп, монда без белмәгән каберлекләрне барлауны шуннан башлаган идек. Аларның каберлекләрне чистарту булсынмы, төзекләндерү булсынмы, бәлки караусыз калган кешеләребез дә бар иде, шулардан тотындык. Аннары соң дуга кылу дигән әйбер бар. Менә бу дуга кылу дигән әйберне аны инкар итеп булмый, чөнки бездән дуга көтәләр. Шуның өчен дә без һәр намаз сайын мәчетләребездә дуга кылганда гына түгел, без шулай каберләргә дә килеп, аларның зияратлары янында да шәкертләребез Куръан укып дуга кылуны да оештырабыз. Менә бу традиция инде безнең әйткәнемчә 13-нче ел алып барыла икән. Менә шуннан соң бик күпкә үзгәртелеп, без хәтта шундый бер маршрут,
эшләдек. Ул да булса юллама дибез инде. Менә килгән шушындый шәхесләрнең каберләрен барлаганда, аларның кабер янына 2 метрлы бийеклектәге ай, сары ай тамга куйдык. Менә монда кергән кеше уңга караса, сулга караса, аны күрде икән, кара бу мәгълүм кеше икән безгә, я булмаса шул дин әһелләренә булган, күбрәк шулар белән бәйле булган зиратларны без тамгалап чыктык. Һәм яннарына килеп, аларны табырга җиңелрәк булсын өчен дуа кылып китәргә мөмкинчелек булсын өчен эшләнгән әйберләр. Без инде аны бүген дәвамда күребез иншалла. Алар белән тагын да якынрак танышырбыз инде. Менә бу зиратта бит күп атаклы шәхесләр күмелгән. Алда туристлар китәргә уйлыйсызмы монда? Әлбәттә, менә бу безнең Казанның, минем әйткәнемчә, иң борынгы каберләреннән булган. Менә монда зур шәхесләрне дә минем санап китәсем килә. Бигрәк тә Шихабетдин Мәрҗани хәзрәтләренең каберен зиярат итәргә теләүчеләр күптер. Аның язмаларын укып, ул галим буларак, тарихчы буларак, иң беренче дин әһеле буларак, аның эшләре белән танышкан кеше аның кабере белән дә танышырга уйлый. Шул ук вакытта Каюм Насыри булсын. Шул ук вакытта менә безнең әле быел 160 еллыгын билгеләп үтә торган зур галимыбыз Галимҗан Баруди хәзрәтләре, алар биредә, аларның династиясе, Галиевлар нәселе биредә, без инде аларны бүген күребез. Чөнки шул ук Салихҗан Галиев бер туган инесе безнең Якуб мәдрәсәсе булган Ал мәчет каршында. Шунда ул күп еллар мугаллимлек иткән, укыткан. Менә шушындый шәхесләр биредә җирләнгән. Аннан соң инде шул ук Габдулла Тукай булсын. Шул ук вакытта Әхмәт Хади Максуди Гыйбадат Исламия китабын инде ул bütün dünyaga tanıtılgan şuşunday galimlerimiz onun esbabları bilen biz ilim alıp üsken şakirtleri bularak. Ondan sonra sanap gitsek bizden şulay yok. Biride Sovet çırında jirlengen şahıslarımız Ahmet Zaki Hazretleri Safiullin, Abdülhak Hazret Samatovlarını ayttık. Alar bütünüsü şuşu din ülkesindeki bulgan galimlerimiz. Mine İndi men alarның әле bir ничәсен генә санап киттем. Шулай ук без әле бүген караганда аларны якынрак, бераз тарихлары белән дә танышып китәрбез дигән ниятебез бар, Алла бирсә. Демәк, биредә туристлар китәргә планнар бар. Әлбәттә, ул иң зур максатларның берсе, менә безнең яңа бистәне инде хәзер рәсми рәвештә ничек итеп матур айталар икән. Менә шушындый юнәлештә ул халык килгәндә шушы каберлеккә рәхәтләнеп ул кирип, карап китә торган булсын, күреп китә торган булсын. Менә үзегез күрәсез, монда ремонт эшләре дә алып бара. Бу каберлекнең хәзер аның җитәкчелегендә Роберт Хаҗи бик матур иттереп шушындый эшләрне башкарырга безгә бик зур ярдәмчелек итә, ягъни администрация тарафыннан бөтен мөмкинчелекләрне тудыралар. Һәм дә шуны да әйтәсе килә, бу киләчәктә безнең Татар халкы кайсы гына җирдә яшәмәсен, ул килеп үзенең ата-бабаларының нинди зур эш башкарган шәхесләрнең каберләрен алар белергә тиеш. Ул бит инде мисал өчен әйтәсе килә, менә Төркия дәүләтен алсак та башка шушындый җирләргә барырга туры килгәнебез бар. Анда алар каберстаннарны бик матур итеп тоталар, саклыйлар. Һәм анда халыкка килгәчтен инде рәхәтләнеп зиярат кылып күреп, үзләренең тарихын барлап китәргә мөмкинчелек бирә торган урын булса иде дип без калабыз инде гел. Менә бу туристларны китерү шариат кануннарына туры каршы килмиме соң? Ул бер нәрсәгә дә каршы килми. Менә мин нәрсәне мисал өчен китерәсем килә. Әлбәттә, бер ише вакытта зиратларга барып Qur'an укырга ярамый, дуа кылырга ярамый дигән әйберләрне дә ишетергә туры килә. Кызганычка каршы мен үзебезнең галимыбыз Шихабетдин Мәрҗани хәзрәтләренә әйләнеп кайтасым килә. Ул үзенең хаҗ сәфәре дигән язмасында бик матур иттереп шундый бер нине язып китә. Менә ул хаҗга барганда Мәккә белән Мәдинә арасында Ямбах дигән шундый шәһәрчек була. Менә шул шәһәрдә бер кешенең каберен Казаннан киткән, инде бер кешенең каберен зиярат кылырга бара. Ягъни ул хаҗга барганда вафат була. Һәм ул каберне эзләп табып, шунда дуа кыла. Анда языла, инде яза, әле Qur'an укып, багышлап, дуа кылып киттем дип яза ул үзенең китабында.
Менә бу безгә шундый зур галимнәрнең дәлиле бар икән, ул шәригатькә каршы килә торган гамәлләр түгел икәнен без иншаалла беләбез. Шуның өчен монда кем генә килсә дә үзенең тарихын, я булмаса менә шул бәндәләргә дуга кылып китү, алар анарга лайык дип мин саныйм да инде. Менә биредә иң борынгы каберне беләсезме? Монда кызганычка каршы аны барларга без әле бик өлгермәдек, чөнки менә мин әйтүемчә бит инде бу рәсми рәвештә ачылган булса 1728 елда, әйтик мәсәлән, ул вакытта кайсы баштан башланганын мин инде төгәл аны әйтә алмыйм. Күпчелек каберлекләр безнең шушы каберстанның урта бер җиренә урнашкан. Менә безнең эзләнүләр дә күбрәк барлау да шул үзәктән башладык. Монда борынгы каберләрдән менә без инде 1800 елда күмелгән каберләрендә барладык, күрдек. Шул ук вакытта бераз соңрак җирләнгән каберләрдән барладык. Инде мин әйтер идем, без инде күбрәк менә Шихабетдин Мәрҗани хәзрәтләр ул 1889 елда җирләнгән икән инде. Без менә күбрәк шундый шәхесләргә бәянем. Каюм Насыйри ул 1902 елда җирләнгән. Менә шушындый безнең борынгырак булган галимнәребезне барлаганда шуларның каберләренә күбрәк игътибар итәбез. Инде шәхсән ниндидер кеше ул иң беренче кемнәр күмелгән, әле без алар турында андый мәгълүматыбыз юк инде. Аннан соң бездә шундый хәбәр булды, эштә калган каберләр бик күп дип. Ничек? Аларга кирип булмый, шундый эштә калган, анда җайсыз кирергә. Менә монда шундый әйбер дә бар име, сезнең белән килешәм, чөнки һәр күпмедер елдан соң, ул 10 елдан соң монда яңадан регистрация үткәрәләр. Менә без әле игътибар итәбез, һәрбер каберлектә шундый тамгалар куелган. Шушындый түгәрәк теге калай тамгалар куелган икән, аның хуҗалары бар, аны карап торучысы бар дигән сүз инде ул. Әгәр дә ул шул тамганы булмаса, я булмаса ул каберлек ташландык хәлдә икән, бәлки аны караучы булмаса, аның өстенә милки җирләргә дә мөмкиннәр. Шуның өчен теге без менә үзебезнең Казан мәчетләрендә эшләгән имамнарны барлаган чагыбызда да аларның каберләрен таба алмыйбыз. Менә без тарихи китаплардан карап, менә Марсил Аби Әхмәтҗановның китабыннан шушы каберлекләрне барлап, анда исемлекләрне кайсы мәчетләрдә нинди имамнар эшләгән, шул ук вакытта Радик Салиховларның, Рамил Хайретдиновларның китапларыннан да карап, без аларны барлап исемлекләрен булдырдык. Кызганычка каршы аларның кайсы җирдә дәфен кылынган, күмелгәнлекләрен без һаман әле таба алмыйбыз. Ул һәр елны менә хәзер ачылды. Әле узган атнада да килеп менә без монда шушындый бер 2 каберлекне таптык инде. Ул да булса 1905 елда күмелгән, ул бик матур сакланган, Әҗем мәчетендә байтак җиллар имам булып эшләгән. Шул ук менә Казаковлар мәчете безнең Татарстан урамында бик матур мәчет булган үз вакытында. Шул мәчеттә азанчы булып эшләгән бер хәзрәтнең дә каберен таптык. Менә ондый шушындый эшләр барлау безнең дәвам итә инде ул. Бу проектның авторлары кем икәнен атап китә аласызмы? Авторлары бу шушы ниләрне оештыру инде. Әлбәттә, безнең инде менә ул мәдрәсә бу мәсьәләгә инде алынды. Мин үзем шушы мәдрәсәнең хуҗасы буларак, без инде 1998 елны бирегә мәдрәсәбез Кабан арты мәчетеннән күчкәннән соң иң беренчеләрдән булып менә шушы проектны без инде барларга тотындык. Ул бик җиңел әйбер түгел. Аның менә шушы карталары белән дә эшләү, аннары соң мондагы җитәкчеләр белән эшләү дә, алар белән уртак бер тел табуыбыз менә шушындый бүгенге нәтиҗәгә китерде. Һәр елны халыкның тартылуы, килүе инде без күреп торабыз. Аның үсеше бар икәнен дә яңа хәбәрлекләрне без барлап, аларга дуга кылуларны, аларга игътибарыбызны арттыруны да без сизеп барабыз. Аның инде ул безнең бер җирлектә генә түгел, бүгенге көндә безнең шәкертләребез каядыр китеп, авылларда имамнар булганда да, алар шулай ук каберстаннарга игътибар итүне инде үзләренә аларга тырышалар, иншалла. Менә кыскача әйткәндә, ничегрәк матур айтырга, ничегрәк яңартырга җыенасыз? Бу мәсьәләдә инде мин берничәгә әйтәм, чөнки мин Каберстанның булда җитәкчесе дә түгел. Без бит инде читтәнрәк килеп алар белән
бергә эшләү турында бара. Әлбәттә, менә күрәсез, үзегез дә монда ремонт эшләре алып барыла, ел сайын ниндидер бер яңарту күздә тотыла. Бигрәк тә менә коймаларын булдыруда. Аннары соң менә эштән инде күрәсез, ул агачлар да бик басып киткән икән. Аның инде җитәкчелек, менә әйткәнемчә, алар инде чистартуны алып баралар. Әле бер 5-6 ел монда килгәндә ул бөтенләй икенчерәк иде. Менә хәзер инде ул чистарылып, бик зур игътибарга алына. Монда килгәндә хәзер аллеялар белән табырга да җиңелрәк. Шул ук вакытта ниндидер барыбер кеше эшләгәннән соң үзенең эшләгән теге чүп-чарларын калдырсалар да, аларны шул вакытта бик җыештырып, тиз генә алып китүне дә оештыралар. Аннары соң инде тагын бер нәрсәне искә алырга кирәк. Килгән кешене хәзер бу кабер кайда икән дип эзләргә түгел, менә шушы булган мәгълүматтан да карарга була. Кайсы аллеяда күмелгәнне карадың, шуннан килеп табырга җиңел дип мин әйтәсем килә инде. Ну менә моның инде киләчәктә иншалла бу яхшырыр. Безнең инде башка ниләрдән дә ким булмас дип уйлыйм. Әлбәттә, бер төсле генә иттереп булмый, һәрбер кеше үзенең каберен яхшырак итәсе килә, чистарак тотасы килә, матуррак булсын дип без бит инде килгән кешегә дә. Минемчә, монда безнең күңелебезгә ята торган булыр, килгән кешегә дә һәм читтән килгән үзенең туганнарын күрергә килгән кешеләр өчен дә дим. Siz кабер ташларын алыштырырга җыенасызмы, яисә рәшәткәләрен башкана куярга җыенасызмы? Юк, монда ул һәрбер кешенең шәхси әйбере ул. Анага бер кайчан да тотынырга ярамый. Кеше үзе ничек итеп алган икән, андый кемгәдер килеп өйрәтергә, менә булай эшләгез, алай эшләгез дигәч, кеше аны бик авыр кабул итә. Алай да ярамый. Монда фақат менә ни өчен әйткәндә, бер матур киләнгән кеше каберстанны күрде икән, карале, минем дә туганнан мөмкин карыйм әле, чистартыйм әле, төзекләндерим әле дип килә икән, ул да бик зур дәгъват дип саныйм мин аны. Ул кешене каяндыр эзләп, менә эшләгез дип кешене таләп итү, мин аны гомумән дөрес дип санамыйм. Аны кешенең үзенең калыбында булырга тиеш, үзе туганын якын итә белергә тиеш. Шуның өчен тәрбия белән бәйләнгән әйбер ул. Монда бит инде шуны да әйтергә кирәк, рәсми рәвештә хәзер яңадан күмелү алып барылмый икән инде. Кеше барыбер үзенең туганына битараф булмас дип уйлыйм мин. Алар чистартып, карап торучылар. Менә хәзер көннәр ачылды, монда дистәләгән, йөзләгән кеше килә үзләренең каберлекләрен карарга. Ул шулай ук тәрбия белән бәйләнгән әйбер дип саныйм. Хәзер инде монда нәрсәне генә яхшыртырга дигән сорауга мин әйтер идем, һәрбер кешенең игътибары кирәк. Шул гына. Без бер кайчанда монда килеп кабер ташларын, менә теге галимнәргә килгәндә, менә бу ел бит инде шулай ук Татарстан Диния назараты, Аллаһның рәхмәте булсын, Галимҗан Барудинең инде елы буларак, аның каберенең ташын бик матур итеп эшләп куйдылар. Бик завыклы иттереп, менә килгән кешегә дә күренә торган иттереп, анда язмаларын да куйдылар. Аллаһның рәхмәте. Һәм башкалар да. Әлбәттә, менә безнең Әмирхановлар нәселе бик матур иттереп каберләрен карап торалар. Шул ук вакытта танылган шәхесләрдән Галиевларныкын, барыбер үзләренең ата-бабаларының менә рухлары шат булсын диде, дуга кылу гына түгел, әле каберләрен дә карап торалар. Андый каберлекләр бар монда. Димәк, кемнәрнең биредә туганнары бар, алар үзләре карарлар дип өметләнәсез инде каберләрне. Әлбәттә, ул бит инде өстебездә ул вазифа ул. Аны үтәргә кирәк, ул карарга кирәк. Һәрберебезнең әти-әнисе булсынмы, шул ук вакытта әби-бабасы булсынмы, нинди генә ерак туганы булсынмы, ул аны барыбер карарга. Чөнки без бит инде дөньяда яшәгәндә үзебездән кала торган варисларыбызга шушындый теләкләребезне калдырабыз. Бездән хәерле варислар калсын иде. Ул ташланды хәлдә, тапталды хәлендә түгел, кабергә бит инде игътибар итү буенча безнең шәригатыбызда да бар ул. Каберлек тапталып, аяк астында ята торган, аның өстеннән йөрүгә кушылган урын түгел. Шуның өчен бар икән, ул ни өчен безгә гыйбрәтләнер өчен ул. Менә Мир Касыйм ага Усмановның бер сүзен әйтәсем килә, ул каберлек шундый урын ди ул әйтә. Дөньялык белән ахиратның очрашкан урыны ди. Менә монда килгәч, нинди генә начар калепле кеше булсын, нинди генә авыр холыклы кеше булса да, ул каберстанга керсә, уйланырга мәҗбүр була.
Şuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, ul bitin qabristonga borarga g'ibratlanirga dedi. Mana ular bitinisi shariatga beylangan aybirlar bizning. Менә ташландык каберләрне кем төзәтер? Ну, менә ул мәсьәлә ачык кала инде ул. Әгәр дә ул менә без инде белгән ниләр булсак, күбрәк инде без ансына да игътибар итәбез инде. Но барыбер киләчәктә ул сорауга мин турыдан-туры менә biz аны килеп эшләргә дигән әйбер түгел. Без бит инде менә бу мәсьәләне күтәрәбез нәрсәдән? Җәмәгатьчелектә без мөмкинчелек бар икән, менә онытылып барган шул ук хәзрәтләрнең каберлекләрен без килеп чистартабыз икән, карыйбыз икән, төзәтәбез икән. Әлбәттә бер өлешен аның без дә алып бара торган булабыз. Вәләкин дә монда бит 26 гектар ярым җирне биләгән каберстанда моның иртәдән алып кичкә хәллек эшләргә кирәк. Ул әкренләп шушлай алып барылса да, минемчә бик әйбәт булыр иде. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.